Біз милли телләр һәм мәдәниятләр үсеше өчен шартлар тудырырга тиеш. Рус, чуаш, утмурт, мордва, марыйлар һәм башкалар. Бу мәсьәләгә зур игътибар биреп, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 2021 елны Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан итәргә тәкъдим иткән иде. Әлеге ел кысаларында республика күләмендә дә, башкалабыз Казанда да фәнни-гамәли, әдәби һәм мәдәни чаралар үткәрелә. Балалар бәйрәменә багышлап үткәрелгән чараны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Балаларда кеше яшьтән үк бердәмлек хисен ныгыту өчен нәкъ менә шушындый бәйрәмнәр кирәк. Безнең халыклар дуслыгы йортында Якшәмбе мәктәбендә төрек теле курслары бар. Алар бүгенге бәйрәмгә әзерләнеп килделәр. Шигырьләр, җырлар, биюләр әзерләдек. Анадолу бер янда. Якшәмбе мәктәбендә укучы төрле милләт балалары һәр кайсы үз туган телендә чыгыш ясады. Бу бәйрәм балаларда горурлык хисе, патриотик рух тәрбияли ди төп оештыручы. Tabii Tatar çocuklarımız var. Шулай ук Адымнар полилингваль мәктәбе укучылары яшүсмер клубына йөрүчеләр чыгыш ясый. Beraber olmaktan da çok mutluyuz. Адымнар полилингваль мәктәбеннән килгән укучылар чыгышы тулысынча Габдулла Тукай иҗатына багышланды. Безнең укучыларыбыз менә бүгенге көндә шушы зур бәйрәмгә халыкара балалар көненә татарча һәм төрекчә чыгышлар алып килделәр. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Бала күңеле кичкенәдән ни күргәнен сеңдереп бара. Әлеге бәйрәмдә алар күңелендә озак сакланыр. Ашыгып, яисә каушап шигырь сөйләгән, сәхнәдә чыгыш ясаган мизгелләрен үскәч кайта-кайта искә төшерерләр. Ә иң мөһиме, мондый чаралар төрле милләттән булган укучыларга бер-берсен яхшырак аңлауга, бер-берсенә якынаюга, дуслашуга зур этәргеч була. Төрле халыкларның гореф-гадәтләренә, бәйрәмнәренә хөрмәт белән карарга өйрәтә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.